Рафил да үз эшчәнлеген башлаганчы абыйсы белән бергә эшлиләр. Тора-бара аның үзенең фермерлык эшен оештыру теләге туа. Дусай авылында авылдашларының паҗирләрен алып игенчелек белән шөгыльләнә башлый ул. Эшен дәвам итеп, терлекчелек юнәлешендә дә эшли башлый. Безнең фермер хуҗалыгы инде игенчелек белән дә шөгыльләнәбез. 410 гектар җиребез бар. Дусай авылында, Сәфәр авылында ферма тотып 85 баш сыер асрыйбыз. Шуның белән шөгыльләнәбез. Аларны сату үскәч суйып сатабыз. Шәхси хуҗалыкларга шул кешеләргә саткалыйбыз. Рафил Шакировның Сәфәр авылында урнашкан территориясендә маллар тоту өчен торак, ашлык саклау өчен биналар, терлекләрне һавада йөртү өчен карда ясалган. Фермер ике авылдашын эш белән тәэмин иткән. Бүген хуҗалыкның материал-техник базасы да җитәрлек. Малларына җитәрлек азыкны күптән хәстәрләгән ул. Аның саклавында 360 тонна икмәк, җитәрлек күләмдә пешәне, саламы бар. Булатлар алага йөргән яшьләргә хөкүмәт ярдәме күрсәтә инде. Ярдәм барыбер ярдәм итәләр, безгә субсидияләр кайта, элитный сорт алсагы пилар аның өчен субсидия кайта, горючий өчен субсидия кайта сатып алганны. Алай хөкүмәт каплай, ярдәме бар. Хөкүмәтнең файдасы бар инде. Катнашып утып эшләсәң, яшәргә була яшьләргә. Бүген күп кенә яшьләребез авылда эш юк, андан эшләп була дигән сорауны еш бирәләр. Әтләгән һәр кешегә үз шөгылен табарга, үз эшен башларга мөмкин югыйса. Рафил Шакиров кебек фермерларыбыздан үрнәк алсыннар иде яшьләребез. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.